Сәлем, шаяннар! Әйдәгіз, мияу зарядка ясыйк. Матур жырға қушылып, минем белән биегіз. Башлыйбыз! Минем авылга кайтканны балык коныты да ярата. Күктән инде күрешкән юк бер үбим дип шаярта. Балкырды, бер үбим дип шаярта. Балкырды, бер үбим дип шаярта. Әйдәгіз, дуслар, тырышыйк. Мин сезнең барыгызны да күрәм. Мяу! Баш очында безли чәчәкләрне өзмәди. Мин алардан бик тырышып бал җыярмын күзгә ди. Ә хәзер бийбез! Бийбез! Балкырды, бал җыярмын күзгә ди. Шаяннар, шәп мияу зарядка булды бу. Киләсе очрашуга кадәр. Хуш! Мяу!